25 июньдә Татарстан Республикасында власть тантаналы рәвештә вакытлы революцион комитетка тапшырыла. 100 ел элек төшерелгән бу кадрларда татар халкының дәүләтчелеге игълан ителгән көн. Төрле юлларда төрле шәхесләр аларның идарә итү осталыгы республика үсешенә юл сала да. Алар адресына Россия президенты җибәргән котлау телеграммасын Игорь Левитин укый. Многонациональный Татарстан. Күпмилләтле Татарстан Россия дәүләтчелеген ныгытуга, илебез икътисадын, фәнен, мәдәниятне, мәгарифне үстерүгә керткән өлеше белән чын күңелдән горурланалар. Тасырның 100 еллыгын бәйрәм итү буенча оештыру комитетын хәзер Россия вице-премьеры Марат Хөснүллин җитәкли. Татарстанда эшләгән вакытларын искә алды. Встал на эту трибуну, и мне показалось, что я на планерке по строительству. Главное, все лица те же, практически никто не поменялся. Это говорит о том, что на самом деле в республике есть стабильность и преемственность. Татарстан җитәкчеләре идарә итү таланты төрле хәлләрдә хәл иткеч карарлар кабул итү осталыгы белән аерылып торган. Бу ачлык елларында да дәһшәтле сугыш, үзгәртеп кору чорында да кат-кат сынала. Хакимиятнең хәле төрле чорда төрлечә булды дип искә ала Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев. Становление власти Советов, она была очень непростой. Она была противоречивой. Это мы с вами сейчас, особенно когда сейчас поправки Конституции вносятся, приходится вникать и постараться найти ответ, что, зачем, почему так. Наша республика в своем историческом развитии прошла такой интересный, насыщенный, порой трагичный путь своего развития. Все, что касалось нашей большой страны, в полной мере отразилось в жизни и нашей республики. Татарстанның идарә системасы бөтен Россиягә үрнәк. Монда 90-нчы иң тотырыксыз елларда икътисадның яңа өлгесе булдырыла. Халыкның яшәү сыйфатын үстерү өчен яңа программалар игълан ителә. Республиканы яңа үсеш этабына күтәрүдә беренче президент Минтимер Шәймиев, аның командасының зирәк сәясәте зур роль уйнады ди Рөстәм Миңнеханов. Сегодня правительство республики отличает оперативное реагирование на вызовы времени, использование самых современных управленческих технологий, а также передового отечественного и зарубежного опыта. Утырыш азагында дәүләт бүләкләре, аларны президент Рөстәм Миңнеханов Татарстан үсешенә зур өлеш кертүче тәҗрибәле җитәкчеләргә тапшырды. Помощник президента Российской Федерации Левитин Игорь Евгеньевич. Фируза Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.